Сәлем, Кармак ТВ, башлыйбыз. Хәзерге вакытта косметика һәм башка шундый матурлык белән бәйле нәрсәләр алга китте. Кызлар хәзер әллә нишләр, маскалар ясыйлар, пудралар сөртәләр. Бәләкәй чактан ук моның белән шөгыльләнәләр дип әйтәм мин сезгә. Шуңа малайлар, алданмагыз. Ә инде төрле маскалар ясарга яратсагыз, киләсе видео сезнең өчен бик файдалы булыр. Бәләкәй генә Самат әле генә савылган свежий сөтне чиләктән үк эчәргә ярата. Аппетиты Аллага шөкер бу малайның. Самат моны кайдан өйрәнде дисәгез, аңа барсын да күрсәтеп торучы җитәрлек. Тик мондый ысуллар белән сөт эчүләр һәр чак уңышлы тәмамланмый шул. Чиләктә яңа сауган свежий сөтне күрмәгән кешеләр өчен аңлатам. Яңа сауган сөт өстендә бераз гына күбек була. Менә безнең Саматыбыз шул күбеккә буялган да инде. Кем белә, бәлки аның яхшы ак пират буласы киләдер. Самат, син бик дөрес эшлисең. Яңа сауган сөтнең файдасы күбрәк. Син матур, батыр малай булып үсәрсең дип ышанып калабыз. Дуслар, сезнең дә мондый сөтне эчәргә мөмкинлегегез булса, аны кулдан, ягъни авыздан ычкындырмагыз. Бушлай файдалы маска ясау мөмкинлеге дә бар. Туктагыз әле, туктагыз, монардан бит менә дигән бизнес ясап була. Баштан сыйыр алабыз, аннары Инстаграмда реклама ясыйбыз. Бер кешедән Рүзәл үзенең искиткеч планын кыра торганда, без соклану рубрикасына күчәбез. Кыскасы, соклану рубрикасы. Бойыбыз бит. План язарга кирәк. Безнең соклану рубрикасында Нурбек Батулла белән Каспер исемле Америка брейк-дансеры батл оештыра. Бу оксимирон белән дизастрның рэп батлы сыманрак. Россия, Америка, бу чиракта Татарстан, ләкин dance battle, бию батлы. Кем җиңгәнен инде үзегез уйлагыз, ләкин минемчә, бу батлны оештыру үзе бер җиңү. Икесе өчен дә. Бүгенгә шулар иде, дуслар, закламый очрашырбыз. Безнең мейл адресын беләсез, ләкин темасында Кармак ТВ дип язырга онытмагыз. Кызык видеоларыгызны җибәрегез һәм шул видеоларны караганда янәдән очрашырбыз.